Казанда халыкара юридик форум эшли. Казан федераль университетына 400-дән артык белгеч җыелды. Танылган кунаклар арасында Россия хөкүмәтенең югары суд инстанцияләрендәге вәкаләтле вәкиле Михаил Борщевский, закон чыгару һәм чагыштырма хукук белеме институты директоры Талия Хәбриева бар. Фикер алышулар темасы хукукка хукук дип билгеләнде. 2 көнлек форумда экспертлар чыгыш ясый. Мәгариф, фән, инновацияләр һәм бизнес мәсьәләләре буенча ачык дискуссияләр уза. Республика президенты сәламләвен Дәүләт Советы рәисе игълан итте. Фәрит Мөхәммәтшин Казан юридик мәктәбенең аерым әһәмиятен билгеләп үтте. Нәкъ менә безнең хукук белгечләре 300 ел элек авыр сәяси шартларда Татарстанның яңа конституциясе нормаларын әзерләгән. Biz gururlanabız, özümüzün менә шундай әзер булган юристларыбыз, Казан университеттан чыкканнары, бүгенге галимнәребез, монда эшләүчеләр, алар иҗтимагый үзәгебездә безнең үзенең өлешен кертәләр. Менә матур иттереп, форумны үткәреп, нинди нәтиҗәләр, нинди тагын ярдәм итәргә бу вакытта халкыбызга, Россиягә, Татарстаныбызга, алар уртага салып сөйләнә торган, әйтә торган, күтәрелә торган мәсьәләләр булыр дип ышанам һәм үзебезнең Россия Федерация бердәмлеген саклап, күп милләтле халкыбызның бердәмлеген, хукукларын саклап, матурын әйттереп киләчәктә дә яшәргә исәп